Серега, ты же меня все-таки объявил. Ага, как же. Молодец. На этих надежды нет, Серега. Я тебе сегодня премию дам. Молодец. Илсия! Не надо, не надо! Не надо, объявил уже Баян. Алып бер меңа, пожалуйста, записка. Мұнда ушундай көп жыл. 500 сом? Неге? Вот Серега бересіз, мен бермейсіз. Подожди, Серега бит объявлять етті. А сен? Мен де шешкелер ташимын, запискаларды алып берем. Серега береді? Бұл записка алып берген сайын 500 мың аңламадым. 600 сом бір 600 міне уже. Бұл біздің Татарстанның президенті білен бір ауылдан бұлардың қонларында көресің. Көрем оға бизнесмен. Тұңыштан әйме? Жарар. Ой, мен мұндай ұзақ запискалар оқып тұрсам, бүгін түнге қадір қойта алмайшақ. Біз Илсия апа, қадірлім бәгірім деген, сені яратып, құрмет етем. Шол текілім күшлі, бір ай өтті енді. Иремне иркәләп йөртеп тәки үземнең 30 яшьлек юбилеем көнне сезнең юбилейга алып килдем әле менә дигән. Ну шәв инде дигән. Без сезнең аңламыйм. Иртәгә кич безгә чәй ишергә тортик белән кирип чыгарсыз әле, җәме дигән. Менә бусын аңладым. Минем номерым дигән. Айгөл, бик зур рәхмәт. Прямо телефон номерлары белән. Бик зур рәхмәт инде сезгә. Исәнмесез, кадерле Илсия апа, мен сезне шул хәтле яратам, хөрмәт итәм. Чыгып бер кочаклар идем үземне, әмма ни шәшкә, ни күчтәнәшем үзем белән килмәгән дигән. Гел шундый менә дигән булыгыз, ям яратам дигән. Альбина, миңа күчтәнәш кирәк түгел, канатым үзеңне тотма. Чык та кочаклап торып ал белә прямо. Рәхәт булсын, сиңа да рәхәт булсын, миңа да рәхәт булсын, җәме. Мин бит алай бүләккә өмет итеп түгел инде. Прямо корабликлар ясап куйганнар, карагыз әле монда. Илсия, Путин кебек ир кирәк дигән. Путин кебек ир кирәк дигән җырың жить помогает дигән. Огромное спасибо дигән. Карап куй әле яма Путинны. Пожалуйста. Илсия, акылым кашан кияүгә чыгасың инде, күпме көтәргә була дигән. Менә как будто сез генә көтәсез, мин көтмим. Yok bit. Yok. Albina. People are still having sex. Albina, рәхмәт канат. Рәхмәт. Yok, ufa, подождите, монарга bir nokta koyayım әле. Әгәр дә сез бу Илсия Бәдретдинова янына bir ират та килмәй икән дип уйласагыз, сез бәк каты ялгышасыз. Бар индалар, бар. Бар инде киләләр. Алдарга ярамый. Киләләр алар үзе, киләләр дә бла иттереп сүз катып карыйлар да. Очып торып кайтып китәләр хатыннары янына. Елмайып басып торыгыз әле, берәй-бер сөйләйм, шулай кирәк дип уйласыннар. Елмайып торыгыз. Матур гына бер кыр уртасында бер шия агачы үсеп утыра икән. Матур икән инде. Матур шулай. Хәзер һәр көнне таң атканда бер бузау килә икән дә, теге агачка сокланып карап тора икән. Кирәк бит нинди матур агача, бер кемгә күрсәтмим, үзем генә карап торыйм әле дип әйтә ди. Хәзер бер мәне язлар җиткәндә шия чәчкә аткан. Матур икән инде, аппак чәчкәдә утыра икән. Бузау шак каткан. Бу бит тагын да матурланды. Мин моны точно бер кемгә дә күрсәтмим, үземнең агач үзем генә карап торыйм әле дип әйтә ди. Бер мәле җәйләр җиткәндә монда эре кып-кызыл шияләр эленеп торалар икән. Бузау авызын ачкан, агач төбенә барып яткан. Менә тәки көттем. Минем агач, минем шия. Менә хәзер пешә, и прямо минем авызга өзелеп төшә дип көтеп ята икән. Шия пешкән дә, өзелеп төшәм генә дигәндә, бу хәлләрнең бөтенесен күзәтеп утырган бер бөркет
Очып келгенде, шияны электрип, бузауның бурнына типкенде, өзі белән шияны алып та кеткен. Менә. Шундый берәр бүркет килеп чыкмас микән дип көтеп утырам әле. Надоел теге бузаулардан. Киләләрдә карап торалар. Киләләрдә карап нәстәсен карыйсың инде, аның карыйсың караганнар бит инде 40 тула ап кайтып китте, рәхәтен күр бит инде, әйбәт ятмала. Күпме генә гомере калгандыр. Аптыраган инде. Жаражыма, нәрсә Путин? Бөтеш булды? Тор, ише отырасың. Тор. Булды, эшлибез инде. Мен әйтәм, теге бозаулар жалко. Иңе алып кайт. Бүген концерт шушылай булган икән, булсын инде җәмәгать. Киттек, Путин кебек ир. Кирәк булмый инде кызлар, ул бит Путин. Путин кебек